Хәерле кешеләр, исәнмесез барыгызга? Бүген без сезнең белән татар телен укытуда иң кызыклы һәм иң әһәмиятле моментларга тукталып китербез. Күбесенчә бу минем үземнең укыту тәҗрибәмнән килгән һәм дә инде инглиз телен укытуда инглиз теле методикасыннан килгән тәҗрибәгә нигезләнгән әйберләр булачак. Гомумән шуны әйтим, без сәлам дәреслегендә язганда еш кына менә бу тәҗрибәгә нигезләнәбез. Чөнки аны дөньяда ничек кенә алсаң да инглиз теле укытучыларыннан да үз эшен ыстарак эшләүче теле укытучылары юктыр. Инглиз телен бөтен дөнья буйлап укыталар. Инглиз теле укытучылары бөтен җирдә бар. Дөньяда елына меңнәрчә, дистәләрчә мең яңа дәреслек, әсбаб, китап чыга. Һәм шуңа бәйле алардан да бу эшне ыстарак ясаучылар мөгаен юктыр. Нинтер велосипед уйлап табырга кирәкми, бөтен тәҗрибә теле укытудан бөтен кызыклы идеялар, нәрсәләр бар, булар барысы да инглиз телендә бар. Һәм мин буларны кулланырга киңәш итәм. Бер дә сер түгел, без сәлам дәреслеген язганда да без бер кайчан да бу безнең авторлык методикасы яки без моны үзебез уйлап таптык дип бер кайчан да әйтмибез. Сәлам дәреслеген язганда без инглиз телен укытуда коммуникатив методикага нигезләнәбез. Ягъни нинди инглиз теле укытуда нинди алдынгы кызыклы технологиялар, уеннар, активитет һәм башкалары бар икән, без аларны тотып, аларны үз дәресләребездә, дәреслектә кулланабыз. Һәм мин бүген сезгә сөйләячәк әйберләр дә күбесенчә нәкъ менә шул инглиз теле тәҗрибәсенә нигезләнгән. Беренче төп принцип һәм аны минем яраткан инглиз теле методисты бар, Джереми Хармер. Ул һәрбер дәреслеген, һәрбер чыгышын бу пункттан башлый. Ул укытучы. Беләсез һәм моны белән ризалашасыздыр. Безнең максат беренче чиратта балаларны татар теленә өйрәтү түгел. Без дәрескә керәбез икән, без әлбәттә балаларга нәрсәдер өйрәтергә дигән ният белән керәбез. Ләкин укучылар бер кайчан да моны ният белән килми. Алар, мин бүген татар теле дәресендә моны өйрәнәм дигән ният белән дәрескә керми. Шуңа күрә безнең төп теләк максат нәрсә булырга тиеш? Ул баланы беренче чиратта безнең дәрескә һәм безнең үзебезгә укытучыга яраттыру. Бала укытучыны ярата икән, ул укытучыны шәхес буларак күрә икән, демәк ул аның дәресен дә яратачак. Бала татар теле дәресен ярата икән, демәк ул татар телен үзен яратачак дигән сүз. Һәм шуңа күрә инглиз методистлары еш кына моны киңәш итәләр, сөйлиләр. Ул һәр вакыт укытучының тышкы кыяфәте күренеше һәм укытучының һәр вакыт шәхес булуы укучыларга, ул шәхес буларак кызыклы булырга тиеш. Гафу итегез, бер кыры такта гына басып торганда укучыларга әлбәттә ки мондый дәрес күңелләренә туры килмәячәк. Дәвам итик. Төп игътибар аралашуга дигән төшенчә. Монда артык нәрсә аңлатырга да кирәкмидер, булай да аңлашыла. Татар теле дәресенең ахыргы нәтиҗәсе нинди булырга тиеш? Укучылар татар телендә сөйләшә белергә тиешләр. Урыс теле төркемнәрдә бу әлбәттә кимрәк. Татар теле төркемнәрендә әлбәттә ки максаттан бераз читкә китәбездер, чөнки әлбәттә ки без татар төркемнәренә татар әдәбиятының байлыгын да, татар тарихын да, гомумән татарлыкны да аңлатырга тиешбез. Ләкин беләсез һәм ризалашасыздыр, Казанда кызганычка каршы татар төркемнәрендәге зур өлеш, балаларның зур өлеше кызганычка каршы татарча начаррак белә һәм сөйләшә. Ягъни алар иркен аралаша белмиләр, сөйләшә алмыйлар. Нәкъ шуңа күрә хәтта бу минем шәхси фикерем, моны белән ризалашмаска да мөмкин әлбәттә, ләкин минемчә хәтта татар төркемнәрендә дә игътибарны аралашуга бирергә кирәк. Ягъни дәреснең бер өлешен булса да, нәкъ менә сөйләм оештыруга, аралашуга юнәлтергә кирәк дип саныйм мин. Рус теле төркемнәрендә бу әлбәттә ки аңлашыла. Балаларга төп максатыбыз аларны интерграмматикага, филология дисциплинага өйрәтү түгел. Төп теләгебез ул бала мәктәптән чыкканда татар телендә, кимендә кеше белән сөйләшерлек дәрәҗәдә, ниндидер бер минимумда аралаша белергә тиеш. Дәвам итик. Менә кызганычка каршы еш кына бик күп мәктәптә юлыккан проблема ул татар телен өйрәнгәндә булган темалар. Сер түгел. Без бик нык яратабыз татар теле икән, бу әлбәттә билгеле темалар булырга тиеш. Бу Тукай булырга тиеш. Бу татар әдәбияты, татар тарихы булырга тиеш. Бәлки кай вакыт шәкшәк, милли биюләр, фольклор һәм башкасы. Менә ничектер без һаман бу темалар тирәсендә топталабыз кызганычка каршы. Алар да кирәк, һичшиксез. Без моны да ачарга тиеш, моны да аңлата белергә тиеш. Ләкин
безнең бит максат, мәсәлән, рус телле төркемнәр турында без сөйлибез икән, безнең бит максат бары тик менә бу темаларны өйрәтү генә түгел. Безнең алдага әйткән максатларга туры килеп, балаларга кызык булырга тиеш, һәм без аларны сөйләшергә өйрәтергә тиеш. Хәтерлисезме, Людмила Олеговна мәсәлән сөйләгән әйбер, без гел теге темаларны нәкъ менә балаларга кызык булган әйберләрне эзләргә тиеш. Без мәсәлән шундый бер эксперимент ясадык. Сәлам авторлары белән без нинди темага язык дип уйлаганда, без балаларда шундый бер кичкенә сораштыру үткәрдек. Без кагазлар тараттык балаларга һәм сорадык. Менә сезгә, үзегезгә нәрсә турында сөйләшү кызык булыр иде безнең дәрестә. Һәм бөтен аларның җавапларын туплап бер таблица ясадык. Мин сезгә мәсәлән хәзер күрсәтәм. Мин үз укучыларымнан җыйган таблица шул. Мин аны үзем категорияларга бүлдем, игътибар итегезче. Димәк, мәсәлән, минем укучыларыма чынбарлыкта нәрсә турында сөйләшү кызык. Ул кино, гадәттә ул ниндидер Голливуд блокбастерлары, сериаллар, алар карый торган сериаллар. Бөтен яшүсмерләр сериаллар карый бит, инде фильмнар карый шулай бит. Ягъни бу тема аларга кызыклы. Икенчесе ул интернет дөньясы. Теге кем нинди мем күрде, кем нинди блогерны карый, теге versus battle-ларны күпләп карыйлар инде һәм башкасы. Менә шул кызыксынулары шул аларның нигездә. Уеннар, әлбәттә, игътибар итегез, минем ишракта бу егетләр. Безнең лицейда егетләр генә укый, шуңа күрә монда теге күбрәк иратларның гына кызыксынуларыдыр. Уеннар, Xbox, PlayStation уеннары, компьютер уеннары, смартфонда булган кушымталар, өстәл уеннары шулай ук. Гаджетлар, теге смартфон, кемдә нинди яңа iPhone, кемдә нинди акыллы сәгать һәм башкасы шул темалар. Спорт, әлбәттә, инде футбол матчлары, Ливерпуль җиңгәнме, җиңелгәнме һәм башкасы. Һәм бик сирәк кенә очракта, ләкин монысы да очрады, теге укый торган балаларда гадәттә була, мәсәлән, анда нитер заманча әдәбият, китаплар һәм башкасы. Менә мәсәлән, минем укучыларым чынбарлыкка кызыксынган темалар шул. Һәм татар теле дәресендә гадәттә менә бу темалар белән кисешү ничә процент икәнен үзегез чамалыйсыз, монда берәрсә дә әйтергә кирәкми. Ягъни, менә мин татар теле дәресен бары тик менә бу темаларга багышларга дип чакырмыйм. Ләкин укучыларның, балаларның кызыксынуларыннан чыгып, шулай ук бәлки буларны да кертергә кирәктер дип уйлыйм. Һәм без мәсәлән сәлам дәресен язганда biz буларны кертәбез. Ул модульләр арасында без һәр вакыт, һәр сыйныфта әйтик берничә модуль менә мондый темаларга багышлансын дип тырышабыз. Һәм сезгә бездән шундый бер иеше булыр, үзегезгә үк файдалы булган әйбер. Зинһар өчен иртәгә ширек башлана. Укучыларыгызга шулай ук кагазлар таратып, сезгә татар теле дәресендә нәрсә кызыклы булыр дип сорагызчы, зинһар өчен укыткан кешеләр. Һәм әйдәгез сез үзегезнең җавапларыгызны менә укучылардан җыйган шулай ук бер таблица кебек ясап, безнең WhatsApp төркеменә җибәрегез, ярым башкалар да күрсен өчен. Менә укучылар нәрсә белән кызыксына, шулай дип куйыгыз сез. Әйтик, татар теле дәресендә сезнең белән нәрсә турында сөйләшик, сезнең 5 анда кызыксынуыгыз дип сорый аласыз. Һәм бер шундый теге гомумиләштереп, аларны бер таблица нәрсәме ясап, безгә җибәрегез, ярым ишегез буларак. Һәм кызык булыр бит, башка ниләрендә күргән мәсәлән, һәрбер мәктәптә бары бер теге балалар да төрле кызыксынулар аерыла. Менә шуларны күрү бик кызык булыр. Дәвам иткәндә грамматика темасына иң татар теле чырагында никтер иң бәхәсле гел була торган хәл. Һәр сәлам дәреслегенең һәр семинарында диярлек, минем яныма һәр вакыт бер-ике укытучы килеп, без бәхәсләшә башлыйбыз гел. Миңа әйтәләр, грамматика бик әһәмиятле, ул кирәк диләр. Мин бер дә аның теге кирәкми дип әйтмим. Грамматика ул сөйләмне оештыра торган элемент. Һәм грамматика ул әлбәттә ки балага сөйләмне, мәсәлән, без рус теле балага сөйләмне ничек оештырырга икән дип аңлатырга тиеш. Ләкин без бер кайчанда рус теле төркемнәрендә бу кагыйдә булырга тиеш. Инглиз методистлары да шуны әйтәләр. Дәрес темасы бер кайчанда грамматик тема булырга тиеш түгел. Бу бик мөһим. Сез кирип тактага шунда хәл фигыль дип язып куясыз икән, сез бу дәресне гафәтез үтердегез дигән сүз. Чөнки татар телен өйрәнә торган рус баласында, рус теле балада бер кайчанда бу дәрескә инде нитер кызыксыну бар дигән сүз түгел. Сез аңа ниндидер аралашу темасын шул ук анда компьютер уеннары яки спорт дип бирәсез икән, аны белән башта беренче 5-10 минут шул темага кирип китеп сырашасыз, сөйләшәсез икән, баланың инде күзләре яна, аны инде теләге ачыла, ул шул дәрескә ачыла, һәм сез менә ул көтмәгәндә, күңелен ачканда шунда хәл фигыльне табып куя аласыз. Бу теге бераз бәлки нирәк яңгырыйдыр, фарак яңгырый, ләкин бу чынбарлыкта шулай эшли. Ягъни баланың күңеле ачылып китәргә тиеш. Ул башта әйе, менә мин шундый спортны анда яратам, мин моны уйныйм, тегене уйныйм дип сөйли башлый ул, һәм сез аңа карагыз әле, менә бу җөмләдә без менә булай әйтәбез. Нигә? Шулай.
Сіз теләсә қойсы инглиз тілі дәреслеген алсағыз, сіз нәрсә күрерсіз? Грамматика һәр вакыт я менә бер модуль әйтик анда 7-8 дәрестән торган бер модульнең бер дәресе генә була ала, яки хәтта бер дәреснең бер өлеше генә була ала. Biz məsələn сәлам дәреслегендә шулай хәзер эшлибез. Без məsələn дәрес бара, дәрестә үзенә күрә бер темасы бар, аралашуы бар һәм башкасы. Һәм без шунда бер блок булып, модульгә бер кагыйдә бирәбез. Грамматика. Ягъни менә ул теманы сөйләгәндә, сөйләмне дөрес оештырыр өчен без ниндидер принципларны аңлатабыз. Ләкин шуннан артыгы түгел. Инглиз теле дәресләрендә бик кызыклы әйбер бар, ул activities дип аталган. Activities ул гомумән уеннар да була ала, һәм ул гомумән уен форматында, ниндидер менә теге укучыларга кызыграк булган форматта теләсә нинди бер дәрес чарасы була ала. Алар әйткәнемчә бик күп, һәм уеннардан бер кайчан да куркырга кирәк түгел. Еш кына шулай укытучылар нәрсә дип әйтәләр, аларак балаларга уйнау кызык түгел диләр. Сез моны белән ризалашасызмы? Хәтерлисезме, узган атна әйтик, Алсу Хәлиловна уеннар үткәреп карады бит, Мин карап тордым мәсәлән сезнең күзегезгә. Барыгыз да балачага кебек шатланып, елмаеп уйнап йөрдегез. Ягъни хәтта олы кешеләргә дә яшенә карамастан, аны әлбәттә теге яшь үзенчәлеген исәпкә алып уеннар сайларга кирәк, ләкин теләсә кайсы яшьтәге укучы да, олы кеше дә уеннар уйнарга ярата. Һәм ул яктан караганда аларны гел дәрестә кулланырга кирәк. Biz məsələn сәламдә без нинди кагыйда куйдык, безнең 5нче сыйныфтан башлап, һәр дәрестә укытучы китабында без 2 уенны тәкъдим итәбез, ул дәрес материалына карата. Укытучы кулланамы юкмы әлбәттә аның эше, ләкин кимендә 1-2 уен булырга тиеш дип саныйбыз без һәр дәрестә. Каян табырга уеннарны? Әлбәттә шул Google бик нык ярдәм итә. Шулай ук сез məsələn игры для урока английского дип эзләсәгез, миллион төрле уен таба аласыз. Инглизчә эзләсәгез, миллиардны табасыз. Уеннарны аларны беләсезме, хәтта менә без дәрестә гадәттә эшли торган әйберләрне дә уенга әйләндереп була һәм бу бик җиңел эшләнә. Мәсәлән, мин әйтик нинтер диалогны ясаттырга телим укучыларыннан, сорау-җавап мәсәлән. Мин хәзер укучыма диалог яса дип әйтсәм, ул барыбер бик кызык дип кабул ителмәс, Мин мәсәлән күптән түгел нәрсә эшләп карадым. Һәр бер бала бер сорауны, менә өйрәнергә тиешле сорауны бер кагаз битендә язып чыкты. Һәм шуннан соң ул шул кагаз битеннән я ычкыш ясарга тиеш иде, я инде ычкыш ясый белмәсә, менә булай бөгәрләп куярга тиеш иде. Алар ясадылар шул сорауларны һәм алар аны тактага атканнар. Идәндә хәзер күп иттереп шуп ята. Хәзер мин сигнал биргәч, бөтен балалар йөгереп килеп, бер кагаз битен алдылар, аны ачып, андагы сорауга җавап бирергә тиешләр. Шул ук диалог, шул ук отработка ул без гадәттә ясый торган. Ләкин укучыларның бөтенләй башка мөнәсәбәте. Күзләре яна, күңелләре шат, йөгереп йөриләр рәхәтләнеп. Һәм шул менә алар шул рәвешле ясаган ул отработка ул инде аларның күңелләрендә дә ничектер сеңеп кала. Ул җөмләләр дә, гыйбарәләр дә истә кала. Моны бик күп төрле гомумән форматлар бар. Буларны эзләргә генә кирәк, аларны бик җиңел табып, кулланып була дип саныйбыз. Самореклама буларак әйтәм инде, сәлам дәреслегендә алар бик күп, укытучы китабына без куябыз. Кемнең сәлам дәреслегенә доступы булмаган килеш доступ аласыз килсә сайтка, миңа аерым я килегез, я языгыз, мин сезгә доступ ачырмын ярым сайтка. Анда укытучы китабында һәр дәрескә диярлек без уеннарны кертәбез, бирәбез. Дәвам итик. Стәл уеннары турында без узган чаршамбы шулай ук сөйләштек, ләкин бу гомумән укучыларның иң яраткан әйберләреннән берсе. Бу мөгаен шул элек сөйләгән уеннарның бер дәвамы, ул гадәттә озынрак һәм зуррак була, ләкин укучыларның күңелләренә бик нык килә. Стәл уеннары дигәндә 2 вариант бар. Беренчесе ул әзер булган, татар телендә әзер булган стәл уеннары, алар берничә бар. Аны минем укучыларым ясады. Берничәсен сатып алып та була. Менә хәзерге вакытта без бер инде университетта укый торган укучым белән хәзер хәрәкәт балалар дигәнне әзерлибез. Ул күбрәк теге башлангыч мәктәптә укый торган балаларга. Шулай ук безнең хәрәкәт маршы чыккан, менә аралашуга юнәлгән уен, 8 секунд дигән уенны да без ясаган идек. Хәтерлисезме, менә инглизчәсен аны Алсу Хәлиловна күрсәткән иде. Анда 5 секунд эчендә мәсәлән 3 сүзне атарга кирәк, менә шул форматта. Ул стәл уеннарын сез мәсәлән үзегездә теләсә нинди кибеткә кереп, бездә махсус стәл уеннары кибетләре бар, китап кибетләрендә алар сатыла.
бер ничәсен тотып карап чыга аласыз. Анда шунда кагыйдәсе аңлашыла, теге ашмыйча да сатып алмыйча да аны аңлап була. Һәм шул уенны мәсәлән сез дәресегездә дә бер модуляциясын ясый аласыз, шулай бит. Аны мәсәлән үзегезнең темага карап ясап була әйтик, яки инде теге нитер гомумләштереп, гомумән теге тел байлыгын үстерү өчен эшләп була. Ләкин мин сезгә киңәш иткән иң шәп вариант ул нинди? Мин алга таба проектлы укыту турында да сезгә сөйләячәкмен. Аның барышында без эшләгән эш шул иде. Сез өстәл уенын балалар белән бергә эшләргә тәкъдим итегез. Һәм аларның күңелләренә бу бик нык кирип китәчәк. Сезнең үзегездә әзрәк вакыт кирәк булачак бу эшкә, һәм укучыларыгыз да нәрсәдер өйрәнәчәк. Һәм шуннан соң менә без моны эшләдек дигән горурлык хисе дә булачак. Әйтик, сезнең төркемегездә бер 15 бала бар дип әйтәбез икән, име? Сез биремнәрне бүлеп чыгасыз. Менә шундый өстәл уенын бергә ясыйк дип, име? Син мәсәлән анда беренче 10 сүзне тәрҗемә итәсең, син икенче 10 сүзне һәм башкасы. Син анда бер картон кисәген алып аның рәсемен ясыйсың, син анда бер фишка рәвешендә бер нәрсә әзерлисең һәм башкасы. Ягъни бүлеп чыгасыз бу эшне. Һәм укучыларга нитер бер сорок бирәсез. Ну, гадәттә өстәл уенын әзерләү өчен озаграк вакыт кирәк, әйтик 2 чатна. Менә алар 2 чатна дәвамында сыйныфлары белән, төркемнәре белән бергә шул өстәл уеннарын бергә әзерлиләр. Бәлки алар дәрестә аны эшли алалар, бу да күңелле була ала. Бәлки сез аларга дәрестән соң калып әйдәгез бергәләп эшли әйтәсез икән, яки иеше буларга бирәсез икән. Бу инде теге үзегезнең эш форматыннан тора. Ләкин шул рәвешле бик кызыклы проектлар чыгарга мөмкин. Укучылар димәк өстәл уенын ясый. Гадәттә алар инде тырышып аны нитер картон кисәкләре белән яки принтердан чыгарып, мотор итеп буяп, алып киләләр. Сез менә һәрбер алып килгән кешенең эшен бергә җыясыз һәм соңыннан рәхәтләнеп утырып, шул дәрестә мәсәлән ул өстәл уенын уйныйсыз. Аларның күңелләре шул кадәр шат була, алар нинтер файдалы күнекмәгә өйрәнә һәм сез шул рәвешле кирәкле булган теманы да укыта аласыз. Ягъни өстәл уенның кагыйдәләре, менә өйрәнелә торган әйберләре сезнең темага, программага туры килсә, бу инде һәм идеаль вариант. Ләкин ул һәр вакыт туры килергә тиеш дигән сүз түгел. Менә узган уеннарда да әйтергә оныттым монда да. Без гел күнегә без нәрсәгә, менә без уен үткәрәбез икән, ул менә конкрет бу теманың отработкасына багышланырга тиеш дип әйтәбез. Ләкин бу һәр вакыт түгел. Әлбәттә күбесенчә шулай кирәктер дә ул. Ләкин кай вакыт мондый уеннар алар гомумән теге шул ук телгә мөнәсәбәтне яхшырту, укытучыга, дәрескә мөнәсәбәтне яхшыртуга, бәлки сыйныфның бер-берсе белән ничектер мөнәсәбәтләрен яхшыртуга таба инглизчә аларны class building яки team building дип атыйлар. Ягъни ничектер менә араларын яхшыртуга багышланган уеннар. Ягъни алар һәр вакыт сез өйрәнә торган тема, сез өйрәнә торган ниндидер әйбергә багышланырга тиеш түгел. Татарча булса монысы инде яхшы. Бик кызыклы һәм бик мөһим минемчә булган әйбер, ул кызыклы эшләре. Белмим хәзер сездә ничектер, мәсәлән, миңа еш кына әти-әниләр зарланалар, күп эшләрен бирәсез. Татар теленнән эшен эшләргә вакытыбыз юк дип әйтәләр, чөнки аңлашыла инде хәзер бераз икенчел дип саныйлар аны. Ләкин бер кайчанда кызыклы эше биргәндә укучыларын да әти-әниләрен дә зарланганы юк. Чөнки балаларга үзләренә кызыклы, аларның интеркреатив эш башкаралар һәм шул эшлә алар үзенчә ләззәт алалар. Кызыклы эшләре дигәндә монда тулысынча менә сезнең креативның киңлекләре генә шикли. Иң еш бирелә торган эшләр, мәсәлән, шул өстәл уенын ясау, ул үзенчә бер кызыклы эш шулай бит. Аны бер дәрескә генә түгел, бәлки 1-2 атналык вакытка биреп була. Кызыклы эше дигәндә, мәсәлән, видео эшләрне бик нык яраталар. Безнең лицеда, мәсәлән, егетләр бик шуны төшереп йөриләр. Әйтик, сез бер тема өйрәндегез, һәм сез эшен бирәсез. Менә бу темага син анда бер 5 сыйныфташыңны яки 5 анда мәктәптә йөргән кешене укытучымы, укучымы яки урамга чыгып 5 кешедән бу теманы сорарга тиешсең. Әйтик, анда синең яраткан берәр төсеңме, анда синең яраткан нәрсәңме дип, нитер сораштыру ясарга тиешсең. Яки мәсәлән, нитер диалогны сез фильм буларак төшерәсезме, нитәсезме, һәм башкалар. Ягъни монда вариантлар бик күп. Әйтик, шулай озынрак булган эше, ләкин бик укучыларга ошый торган әйбер. Мәсәлән, Instagramда бер аккаунт ач, һәм шул аккаунтта темага туры килгән әйберне яса, мәсәлән. Укучыларның ул теге гадәти ниндидер теге дәфтәрдә язу эше буларак кабул ителми, ул башкача кабул ителә, һәм алар бик нык моны яраталар. Һәм бик нык киңәш итәм. Хәзер искәрәк булса да, кыскача гына бер видео күрсәтермен, бер үзеген. Аны гел күрсәтеп йөрим инде, чөнки үземә дә бик ошады ул. Моннан гына Bir anekdot söyle. Hazır olmadı.
Менә ишеткән бер анекдот. Беренче классларда никте малайлар кызларны портфельләре белән көнләр. Башларына. Аннары гаҗәпләнәләр. Нигә алар башсыз диләр? Бу минем укучыларым. Минем бер идея юк иде аларга инде яшен бирергә. Һәм мин аларга әйттем, тотыгыз да анда 5 анекдотны лицейда булган теләсә нинди кешедән сөйләтегез дип. Һәм менә мәсәлән 2 укучы, гадәттә мондай биремнәрен 2-3 укучыга бирсәң, ничектер эффективлырак була. Алар чыгып, күрәсезме, урамнан башлап ук безнең интернат бинасы бар, балалар яши торган. Шунда һәрбер кеше янына килеп сорыйлар, татарча берәр анекдот сөйлә. Теге үзләренең шул кадәр аларга ошады, менә креативчыннан да килделәр бу эшкә, селфи таяк тотып йөрделәр. Һәм дә инде үзләре дә теге нәрсәдер татарча, мин бит алардан әле сорадым, аннарсын бу анекдот нәрсә турында, ягъни алар аны аңларга тиеш, сөйләргә, сөйли белергә тиеш. Һәм әле моннан тыш башка кешеләрне дә татарча сөйләштерделәр. Минемчә менә бик уңышлы мисал. Һәм мондый кызыклы эшләрен бирүдә, әйтәм бит, креатив бик төрлечә уйнарга мөмкин. Әллә нинди кызыклы биремнәрен дә биреп була. Дәвам иткәндә кызыклы текстлар бу рус телле төркемнәрдә бик актуаль, чөнки гомумән әйтик ярый, без татар төркемнәрендә балаларны кызыксындырудан тыш аларга татар әдәбиятын да аңлатырга тиеш, татар әдәбиятының байлыгын күрсәтергә тиеш. Ләкин хәтта татар төркемнәрендә дә вакыт-вакыт кыскарак текстлар биреп, ниндидер, мәсәлән, чит ил әсәрләрен тоттырып биреп, аларны да укыту үзенчә бер файдалы әйбер була ала. Рус телле төркемнәрдә бу якта минемчә аны күбрәк тә кулланып була. Мәсәлән, мин үзем еш кына шулай эшлим. Әйтик, укучыга ниндидер кыска өзекне бирәм. Әйтик, күптән түгел менә Гарри Поттерны татарчага тәрҗемә ителгәч, мин Гарри Поттердан өзек укырга бирдем. Шул кадәр яратып укыдылар, беләсезме, шул кадәр менә ничектер башкача кабул иттеләр алар аны. Һәм бу очракта әле шундый кызыклы әйбер бар. Алар былай да инде рус телендә укып белгән әйберне татарча уку, бу тагын да җиңелрәк аларга. Һәм ул теге ниндидер менә шундый була бит балаларда менә татарча текстны укуга ниндидер барьер име. Менә бу шундый киртәне ул юкка чыгара. Чөнки алар инде эштәлеген белә бит аның. Алар якынча нәрсә турында сүз барганын белә. Һәм аны татарча укып, алар аны аңлауда инде күпкә җиңелрәк була. Бу Лев Толстойның принципы дип атыйлар инде аны. Беләс бит ул полиглот булган, күп телләр белгән. Һәм аның киңәше шул иде. Сез ди чит телне өйрәнергә теләсәгез, сез чит телдә үз туган телегездә яхшы белгән әйберне укыгыз ди ул. Һәм шул рәвешле сез тагын да яхшырак бу текстларны укырсыз дигән мәгънәдә. Кызыклы текстлар дигәндә бер кызыклы ресурс белән уртаклашам. Аны кайсы берәрегез беләдер, юкмы? Әйдә онлайн дип атала ул. Анда бик күп чит ил әсәрләре бар. Татар әсәрләре дә бирелә, аларны кулланып була. Текст дигәндә нәрсә безгә укытучыларга нәрсә файдалы? Текстның кыскартылган варианты бирелә, ягъни текстлар анда зур күләмле түгел. Шунда күрәсез, аудиолары бар. Ягъни аны шулай ук аудио рәвешендә ясап була, ишегенә тыңларга дип бирергә була. Тип сүзләрнең тәрҗемәләре бирелә. Ягъни рус телле укучыларга шулай ук җиңел була. Һәм дә инде ахырда бер кичкенә тест та бирелә, аны да ясап була. Текстлар анда бик күп, чит ил әсәрләре бик күп, менә шундый кызыклы текстларны биреп була. Анда тагын шулай ук җибәрәм сезгә сылтаманы, гомумән татар теле укытучысына бик файдалы булган бик күп бихисап рубрикалар бар, аларны дәресләрдә бик киң кулланып була. Аны шулай ук сезгә җибәрәм барысында. Киләсе мин еш кулланырга яраткан әйбер ул релакс дәресләр дип атыйбыз без аны укучылар белән. Вакыт-вакыт шундый бер дәрес җитә, һәрберегездә андый дәрес булганы бардыр. Сез керәсез, укучыларны укыйсы килми. Бәлки сезнең дә укытасыгыз килми. Минем мәсәлән була, миңа ят түгел, мин аны әйтәм, кай вакыт була андый дәресләр. Һәм еш кына укучыларның әле моңарчы ниндидер зурак күләмле иешен эшлиләр алар, сез аларның тырышуларын күрәсез, ягъни чыннан да менә тырыштылар, молодцы балалар, нәрсәдер эшләделәр. Һәм сез тотасыз да китапны ябып, аны өстәлгә ыргытып әйтәсез. Кадерле балалар, бүген без сезнең белән релакс дәрес ясыйбыз. Һәм шунда ук балалар дип кычкырып шатланып куялар. Бу аларның иң яратканы, миннән мәсәлән еш кына шулай сорап куялар да алар. Рыштабы, релакс дәрес буламы? Буламы релакс дәрес дип көтеп утыралар аларны. Релакс ял итү дигән сүз, ягъни без шул дәрестә, теге интер дәрес материалын үтмибез, без аның урынына нәрсәдер эшлибез.
Нәрсә эшли алабыз? Стиль уйны шул ук. Мәсәлән, стиль уйнын уйнау, алар өчен иң яраткан релакс дәрес ул. Нинтерга уеннарны уйныйбыз, татар телендә әлбәттә без барыбер ничектер теге тел атмосферасын саклап калырга тырышабыз бит инде. Әйтик, без дар уены дип атыйбыз, без аны веселица уены бар бит. Менә шуны мәсәлән уйныйбыз татар телендә. Сүзләрне уйлап табып, һәрберсе чыга, бер сүзне уйныйлар сыйныфлары белән. Алар ял итәләр, ләкин шул рәвешле барыбер татарча аралашалар. Һәм инде самый крутой урок дип чыгып китәләр алар шул дәрестән. Онысы безнең өчен әһәмиятле, чөнки бүгенге шартларда без телибезме, юкмы, татар телен балалар сайласын өчен, һәм алар татар телен дәресләрен чыннан да яратсын өчен безгә менә мондыйрак әйберләрне эшләргә кирәк дип саныйм мин. Кай вакыт фильм карарга мөмкин, татарча фильмнар әлбәттә шикле, ләкин шулай ук Сылтама җибәрәм, безнең тәҗрибә дигән проект бар. Егетләр шулай ук үзләре теге моноголосый инде ул теге тәрҗемәләр бик сыйфатлы түгел, ләкин татар теленә тәрҗемә итәләр, нитер фильмнар бар, аны куеп була. Яки субтитрлар ясаучы шулай ук бер проект бар. Алар фильмнарга татарча субтитрлар ясыйлар, аны да куеп була мәсәлән. Яки инде кыска видеоларда күрсәтеп булалар, интернетта күп татарча мультфильмнар булсынмы, башка әйбер булсынмы. Әйтик, мәсәлән, ширек ахырында бер тапкыр шулай попкорн алып, карап утырдык, рәхәтләнеп, балаларның шулай күңелләре тула шундай әйбердән соң. Вакыт шулай ук мондыйрак әйберне кулланырга киңәш итәм. Һәм инде соңгы 10нчы пунктка килгәндә, метапредметлылык дигән зур төшенчә бар. Аның теориясе дә зур инде, аларга тукталып тормыйбыз. Татар теле дәресенең минемчә бүгенге көндә бер үзенчәлеге һәм бер отышлы ягы булырга мөмкин. Ул да булса балаларны яңа күнекмәләргә өйрәтү. Мәктәпнең проблемасы шул, моны барыбыз да бик яхшы беләбез. Мәктәп кызганычка каршы чын тормышка әзерләүдә бик кичкенә роль уйный. Һәм без мәсәлән, хәтта татар теле ягыннан гына түгел, гомумән педагогия ягыннан да шуны аңларга белергә тиеш, без укучыларны чын тормышка әзерләргә тиеш бит инде, шулай бит. Аларның тормышта нәрсәгәдер ирешүен телибез без. Һәм шул рәвешле без биргән биремнәрдә, эшләрендә, белемнәрдә шулай ук менә шул яңа күнекмәләргә өйрәнү дигән әйбердә булырга тиеш. Моның иң ачык мисалы, мәсәлән, элек күрсәткән видео төшерү, видео ясый белү һәм аны тиешенчә сыйфатлы итеп монтаж ясау, ул күнекмә шулай бит. Ул аларга тормышта файдалы була алган күнекмә. Алар шул биремне үтиләр һәм алар шул күнекмәгә өйрәнәләр. Һәм сез мәсәлән хәтта әти-әниләр җыелышына килеп тә шуны әйтә аласыз. Мәсәлән, мин дәресемдә татар телен генә өйрәтмим, мин аларны тормышка әзерлим. Менә без мәсәлән видеолар төшерергә өйрәндек, мондай әйбер эшләргә өйрәнә һәм башкасы. Бу инде үз-үзеннән әти-әниләрне дә сезгә таба тартачак. Укучыларга да кызыграк була һәм аны укучыларга да әйтергә кирәк. Нигә мин сезгә бу биремне бирдем? Чөнки сезгә тормышта әйтик, анда презентация ясый белергә кирәк булачак. Шуңа күрә сез менә шундый матур иттереп, нитер чыгыш ясарга тиешсез дип аңлатасыз. Һәм бу шулай ук бик уңышлы уза торган әйбер. Әти-әниләр, аеруча әти-әниләр моны бик нык ярата. Чөнки әлбәттә ки һәр әти-әни үз баласының теге бары тик бер фәнне генә өйрәнү түгел, аны тормышка әзерләүен тели. Моңа шулай ук менә шул презентациялар ясау, ниндидер теге чыгыш ясый белү биремнәре дә карый. Әйтик, еш кына еше буларак балаларга берәр тема, шулай ук татар теленнән читтә булган темада булырга мөмкин. Әйтик, без балалар белән өйләр темасын өйрәндек. Мин аларга шундый бирем бирдем. Дөньяда 5 кызыклы йортны эзләп табыгыз интернетта һәм аның турында татарча презентация ясагыз мәсәлән. Алар өйрәнгән лексикында кабатлый, әйтик, анда ниндидер анда су астында булган йортларны эзләп табалар, алар агач өстендә булган ниндидер кызыклы нәрсә генә тапмыйлар, әйме? Алар аны татарча әзерлиләр һәм иң мөһиме, алар дәрескә килеп, алар презентацияны куеп тактада, нәкъ менә Стив Джобс кебек чыгыш ясарга өйрәнәләр. Минем таләбем дә шул. Мәсәлән, сез укырга тиеш түгел, сезнең анда презентацияда 3 сүздән күбрәк сүз булырга тиеш түгел. Ягъни сез презентация ул сезгә тегене шпаргалка гына сез карыйсыз, нәрсә турында искә төшерәсез һәм шуны сөйлисез. Һәм алар шул рәвешле заманча кызыклы чыгыш ясарга өйрәнәләр. Бу да күнекмә, шулай бит. Һәм менә шул рәвешле күп кенә биремнәрне без былай да күп кенә биремнәрне биргәндә шул метапредметлыкка карыйбыз, шулай бит. Ләкин моны тагын да моңа басым ясарга кирәк дип уйлыйм мин татар теле дәресләрендә. Шул рәвешле без татар теленең менә теге привлекательность дип әйтәбез. Шул рәвешле без аны арттыра алабыз да минемчә. Һәм инде метапредметлык бик әһәмиятле әйбергә безне чыгара. Соңгы 2 елда мин бу әйберне эшләмәдем, шуңа күрә миңа хәзер бераз сөйләү дә җайсызрак, чөнки хәзер практикада кулланмаган әйбер бу. Ләкин элек бик уңышлы гына эшлидек һәм шул тәҗрибә белән уртаклашасым килә. Безнең лицейбызда элек бик зурлап кына татарча проектлар ярминкасы дигән чара уза иде.
Мен оқушыларымны ел дауамында қызыклы татар проектларын ясата идем. Оларға ул бик нык ошый иде. Һәм бик нык файдалы нәтиҗәгә китерә иде. Проектлы укытуның төп файдасын менә булай бер күрсәтә. Аны 1000 төрле варианты бар бу таблицаның, аны күргәнегез бар. Денис Петрович алышмасын шулай аны күрсәтте шулай бит. Эдгар Дейл дип атыйлар инде аны. Игътибар итегез. Ни кадәр күбрәк мәгълүмат истә кала укучының. Гомумән теләсә кайсы кешенең. Һәм иң зур процент, 90%лап кала имитация реальной деятельности яки выполнение реального действия дигән эшчәнлек. Ягъни бу эшчәнлек барышында балалар иң күп истә калдырачак әйберләрне. Ягъни алар үзләре тотып, шул ук мәсәлән өстәлүен ясарга бирәсе икән, ул үзе бу сүзләрне тәрҗемә иткәндә, аларны шул картон берәр кәрткә язып барганда, ул аның иң нык истә калачак әйбере дигән сүз. Һәм бу гомумән иң нык тәэсир итә торган юнәлештер бу. Бер кыска гына видео күрсәтеп алдым безнең лицейда уза торган элек узган ярминкәдән. Әйткәнемчә, соңгы арада моны ясаганым юк. Biz liseyimizdə indi 5-нче тапкыр татарча проектлар ярминкәсен үткәрәбез. Ел дәвамында без укучылар белән кызыклы яңа проектларны булдырабыз һәм инде аларны биредә укучылар белән бергә тәкъдим итәбез. Проектлар максаты шул: татар теле кулланышын мөмкин кадәр арттыру, мөмкин кадәр инде татар телендә кызыклы яңа продуктлар, контент булдыру. Һәм инде укучылар кызыксынып бу эшкә керешә, кызыксынып бу эшләрне эшли һәм дә инде биредә тәкъдим итә. Без 10-нчы сыйныф укучылары рус төркемендә укыйбыз. Безнең каршыбызда проблема булды. Татарча кушымталар һәм уеннар юк дәрәҗәсендә. Аның өчен без 2 кушымта ясадык. Беренчесе 4-кә 1 дигән уен. Анда 4 рәсем бирелә, аларга гамими булган сүзне белергә тырышасыз. Икенче кушымта бу дар. Русча дар виселица була һәм бу уенда сез теманы сайлыйсыз һәм сүзне белергә тиешсез. Бүгенге көндә яшьләр буш вакытын интернетта, компьютер алдында үткәрә. Шуның өчен без шундый канал YouTube'та эшләргә уйладык. Без монда популяр уеннарга кыскача обзор эшлибез. Безнең монда уже 3 видео бар: Dota, Overwatch һәм Paladins турында. Шуның өчен кешеләр үзләренең яраткан хобби турында видеоларны үзенең телендә карый алалар, татар телендә. Без татар телендә бик яратабыз өстәл уйнарга. Шуңа без Хайваннар бакчасы уйны ясадык шундай ул. Бу уйны без ясадык, чөнки без бик татар телене яратабыз һәм татар өстәл уйны уйнарга яратабыз. Безнеңчә Рәсәйдә татар телендә фәннәрнең үсеше бик начар бара. Шуңа без бу хәлгә әзрәк булышыйк дип YouTube проектын ясадык. Без кызыклы химик тәҗрибәләрен видеога төшереп, аларны YouTube каналына куябыз. Һәм безнеңчә бу әзрәк үсешкә булышачак, чөнки тәҗрибәләр ул зур кешеләргә дә, балаларга да, бәләкәйләргә дә ул бик кызыклы нәрсә. Һәм моны укучылар да, зур кешеләр дә үзләренә татар телен, фәнни татар телен белер өчен куллана алачаклар. Без шундый проект ясадык бу уен. Минем Татарстан исеме. Безнең максат яңа кызыклы фактлар Татарстан турында әйтергә, сезгә күрсәтергә. Менә без карточкалар бар, сораулар белән һәм 5 тема. Сез шакмакны аласыз, ыргытасыз һәм адым аласыз. Күрәсез, монда
күп кенә укучы рус төркемдә укый, минем укучыларым алар. Ягъни рус төркемдә укып та, мәсәлән, башка милләт вәкилләре дә булды, анда игътибар иткәнсездер. Рус төркемдә укып та, мәсәлән, шактый гына менә 10нчы сыйныф, якынча 3-4 ел менә шундый система белән укып, инде нинтер, ну, минемчә яхшы сөйләмгә чыга алганнар. Ягъни шуннан да теге иркен фикерләрен белдерә алалар инде шул вакыт эчендә. Ягъни үз нәтиҗәсен күрсәтә дип әйтергә телим. Уңай якларына килгәндә, гомумән проектлы эшчәнлекнең инде уңай яклары бар. Без менә ничектер кызыксындыру уята дип әйтергә телибез, укучыга беренче чиратта үзе теләгән әйберне эшләргә мөмкинлек бирәбез проектлы укытуда. Һәм шул рәвешле үзенә менә нәрсә белән кызыксына ул, нәрсә аңа кызыклы, менә шул әйберне тотып шуны эшли ул. Һәм шул рәвешле аңа бу кызыкта була, аңа дәресләрдә кызык була шуның нәтиҗәсендә. Икенчедән, телне камилләштерә. Әйткәнемчә, Эдгар Дейл пирамидасын искә төшерәбез, иң күп истә калган әйбер үзе нәрсәдер эшләгәндә. Ягъни ул үзе тотып тәрҗемә итә бу өстәлүнең, мәсәлән, яки анда нитер видео обзор ясый, ул шул рәвешле аның бу яхшырак истә кала бу өйрәнгән сүзләре. Өченчедән, бик зарланарга яратабыз без татарча контент бик әз, ул шуннан да бик әз, сайтлар әз, нинтер уеннар әз, һәм башкасы мондай проблема бар. Һәм мин, мәсәлән, укучыларыма турыдан-туры шулай әйтәм дә. Әйдәгез бу проблеманы хәл итик, нәрсә эшлибез без? Әйдәгез, мәсәлән, татарча яңа нинтер продукт булдырабыз, нинтер контент ясыйбыз татарча. Аны интернетка куеп, башкалар да кулланырлык иттереп ясыйк дип тәкъдим итәм. Алар ясыйлар, һәм аларда да нинтер бер горурлык хисе туа, чөнки мин дә татар телен үсешенә ниндидер өлеш керткәнмен дигән хис туа аларның. Ул да әһәмиятле, чөнки алар теге ничектер була бит без менә шундый бәхәс кай вакыт укучылар белән, зачем мне татарский язык дип әйтеп куялар, укучылар. Менә бу очракта бу нинди файдалы әйбер уйный, без укучылар белән төрле баррикадаларда түгел. Ягъни ул миңа татар теле кирәкми, ә сез аңа юк кирәк дип әйтмибез, Сез аңа тәкъдим итәсез, әйтәсез, мәсәлән, шуннан да татар теленең хәле яхшы түгел. Шуннан да анда татарча әйтик, ниндидер продукция, контент һәм башкасы бик әз. Соң әйдә, менә татар теленең ихтыяҗы бар синең ярдәмеңә, дустым. Әйдә тотабыз да сине белән бергә, менә бу әйберне эшлибез, һәм син татарчанда бәлки беренче тапкыр менә шундый әйбер булдырасың. Син тарихка кирип каласың шул рәвешле дип әйтәбез. Һәм бу балаларны ничектер менә сезнең якка аудара. Балалар чыннан да инде ничектер теге, да, вот есть же такая проблема дип уйлана башлар. Рус теле балалар милләтенә карамастан. Әйтик, безнең менә бу бинада татар эшләре форумында урнаша бит инде. Безнең татар эшләре форумы белән шундый противный гадәтебез бар. Без теге татар теле кулланылмаган берәр урынны күрсәк, без шунда аны фотога төшереп, берәр мэриягамы, тигешле ишмага язып җибәрәбез. Нигә монда татарча юк? Бер 20% очракта ул үз нәтиҗәсен бирә шуннан да, анда татарча нитер язуны стиләр куялар. Һәм мин шулай укучыларым белән мәсәлән йөргәндә күрсәм, мин төшереп куям. Башта булар кызыксынып сырлар инде, теге раштабычокын төшерде, зачем это фотка дигән беренче ниләре инде сораулары мөнәсәбәтләре. Мин аңлатам, мин әйтәм, менә монда татарча язарга онытканнар, менә мин хәзер язып искә төшерәм аларга, татарча да язсыннар әле дип, Һәм күпмедер вакыт уза, һәм миңа мәсәлән шул егетләр үзләре андый фотолар җибәрә башлый. Раштабы здесь не было татарского дип әйтәләр мәсәлән. Һәм фотосын җибәрәләр мәсәлән. Ягъни алар инде шуннан да бу моның проблема икәнен, һәм алар да бу проблеманы шишүдә катнаша алганын күрәләр. Минемчә моннан да шәбрәк нәтиҗә юктыр безнең дәресләрдән. 4нче пунктка килгәндә бу өстәмә күнекмәләр, инде элек әйткәнемчә, ягъни шуннан да балалар алар бары тик менә бер диалог кына язып, нәрсәдер укырга гына өйрәнмиләр. Балаларда ниндидер файдалы күнекмә туа. Һәм бу сезнең проектның ниндидер мөмкинлекләрен белән генә чикләнә. Ягъни сез теләсәгез, мәсәлән, без нәрсә эшләгән идек. Күрдегез бит анда берничә егет безнең кушымталар ясадылар. Мәсәлән, хәзерге вакытта Google Play'да берничә татарча уен кушымта бар, минем укучыларым ясаган. Без нишләдек? Мин безнең директор янына кирдем дә әйттем. Әйдәгез татар телендә приложениелар, кушымталар язу буенча бер түгәрәк оештырабыз дидем. Директор, окей, кемне чакырабыз, күпме тора дип кенә сорады. Кешесен таптык, кешесе килде, ул атнага бер аларга өйрәтә башлады кушымталар язуны. Ул өчен барлыкта авыр түгел. Теге моны белән кызыксынган балалар тиз генә аңа өйрәнә алалар. Директор әлбәттә теге мәктәп бюджетыннан акча табып, шуны түләде шул кешегә. Һәм алар балалар якынча ярты ел менә кушымта язарга өйрәнгәннәр. Һәм ярты елдан соң мин аларга әйттем, бу түгәрәкнең нәтиҗәсе сез миңа татарча бер кушымта ясыйсыз. Шулай 2-3 кеше мәсәлән ясый, һәм алар шуны өйрәнделәр. Нәтиҗәдә нәрсә килеп чыкты? Татарча 2-3 яңа кушымта барлыкка килде. Алар бараларны йөкләп алып була. Һәм
Ең қызығы, бұл оқушылар, мәсәлән, бірнешесі анда кімдір Иннополисқа кіріп кетті, кімдір Итмоға, мәсәлән, һәм башқасы, олар, мәсәлән, резюмеларын берәләр, олар шунда ук күрсәтәләр. Мәсәлән, минем шундай бір разработка бар, мен анда шундай кушымта ясадым татар телендә. Мәсәлән, Иннополисқа бір оқушыда собеседованиедә, моның белән бик нык кызыксындылар, ошады һәм бу зур плюс булды аның өчен. Ягъни шул рәвешле бала чыннан да ул нидер истәмә күнекмәгә өйрәнә. Ул үзен тормышта инде киләчәктә файдалы булып хис итә ала һәм аның инде яңа белемнәре барлыкка килә булып чыга. Шулай ук менә күнекмәләр темасыннан инде бу чыгыш ясау осталыгы, бу да бик нык әһәмиятле. Узган елны без Гыйлем-фест чарасын оештыргандык, бәлки кайберләрегез катнашкандыр шулай яшьләр форумы белән бергә. Менә шул ук ярминкәнең республика күләм чарасын оештырып карадык. Без бу елны да оештырырга телибез, ләкин вакыт буенча белмим ничек чыгар микән. Ягъни без бөтен Татарстанга тәкъдим иттек. Теләсә кайсы мәктәп укучыларына килегез, проектларыгыз белән, башта отборочный була инде беренче тур, аннарысын без 2 декабрь ялгышмасам сменада зур гына шундый чара оештырдык. Балалар укытучылары белән килде, бастылар һәм үз проектларын бөтен килгән кунакларга тәкъдим иткәннәр. Шунда Актаныш гимназиясыннан ялгышмасам 30-га якын бала алып килделәр, алар бер 7-8 шунда проект әзерләп килделәр, алар ягъни бик тырышып. Һәм бу шарадан соң минем янына аларның җитәкчеләре килгәндә зур рәхмәтен белдергән. Беләсезме нишләп? Ул әйтә: Актаныш балалары ди, алар гомердә шул кадәр күп кешене күргәннәре юк ди. Алар гадәттә юк шул кадәр күп кеше алар тирәсендә. Алар ди башта килгәч, баскач, алар барысы да шул кадәр менә ябык килеш, шул кадәр менә уялып, шул кадәр кешедән куркып басып торганнар диме. Мин аларны тертә бар сөйлә инде, ник басып торасың дип, аларны ничектер куып бара идем ди. Шара азагында ди, мен карыйм аларга, алар инде үзләре кешеләргә киләле монда сөйлим сиңа дип тора иделәр, аңлыйсызмы? Ягъни менә бер көндә булмады ул, 3-4 сәгать вакыт булгандыр ул. Менә 3-4 сәгать эчендә балалар шул кадәр ачылып китте, алар инде үзен иркен хис итте. Алар инде рәхәтләнеп үз проектларын матур итеп күрсәтергә өйрәнде. Алар инде тегенинтер бер менә шундый йомык килеш кенә басып торып куркып кына тормыйлар, алар инде кеше белән сөйләшергә өйрәнде. Һәм мәсәлән безнең лицей чорагында да без моны чаралар үткәргәндә нык сизелә иде ул. Шуннан да балалар басып тора. Без моны гадәттән интернет зурак чара кебек оештырабыз. Без читтән дә күп кешене чакырабыз, әти-әниләрне чакырабыз. Төрле методистлар да безгә килә, башка мәктәпләрдән татар теле укытучылары, интер танылган мәсәлән Рабит Батулла кебек анда язучылар да килә мәсәлән. Алар киләләр һәм бөтенесе биттеге аңлашыла. Бер мәктәп кысаларында гына, сыйныф кысаларында гына балага теге тәти генә карыйлар, име? Ой, син молодец, булдырдың, яхшы дип генә әйтәләр. Монда башка чит-ят кеше килгәч, ул бит төрле кеше була ала. Кемдер махсус төрттереп, монда монсы нишләп юк инде дип теге бәйләнә башлый шулай бит. Ничектер чын тормышны күрә башлыйлар дигән сүз инде. Һәм балалар менә шундый мөнәсәбәткә дә дөрес итеп җавап бирергә өйрәнә. Ничектер теге нәрсә әйтергә дип уйлана, килеп, "А у меня вот это спросили" дип шунда ук бер шыла башлый, нитә башлый. Ягъни чын тормышның бер шундый бер модуле кебек килеп чыга бу. Һәм бу чыннан да аларга шундый бер осталык бирә дип саныйм. Һәм дә тагын бер плюслардан шулай ук менә элек сөйләгән темага килгәндә, татар телен балалар күбесенчә ни кызганыч алар барыбер нинди тел булып күрәләр, үзегез беләсез. Әз кулланыла торган, күбрәк авылга бәйле, әби бабалар сөйләшә торган тел, заманчалыкны алар артык күрмиләр татар телендә, име? Теге татар теле икән ул гадәттәге интершәкшәк, калфак, сандык һәм башкасы. Тип менә шул стереотип, име? Теге надан стереотип, ләкин ул бар, ул яши, ул күп кешедә бар, име? Һәм менә шул проектларны ясап, балалар үзләре теләгән компьютер уеннары булсын, стәл уеннары, нәрсәме теләсә нәрсә ясап, алар шуны күрәләр. Кара әле, татар телен менә бу өлкәдә дә кулланып була бит. Татар теле ул бит бары тик Тукай турында гына гафу итегез зәһәр өчен, име? Нинтер Казан тарихы турында гына сөйләшүгә түгел. Татар теле ул мәсәлән мин яраткан Warcraft уены турында да сөйләшүгә яраклы тел, шулай бит. Нигә юк? Ул бит тел, ул функционаллыгы буларак, ул теләсә кайсы өлкәдә кулланылырга тиеш. Һәм алар менә шуны күрәләр. Татар теле дә заманча тел икән. Мин аны да төрле өлкәләрдә куллана алам икән дигән фикергә төшенәләр алар. Һәм бу менә шул стереотипны ул җимерә. Балалар бөтенләй башкача уйлый башларлар. Инде татар теле бары тик авыл турында гына гафу итегез зәһәр, ләкин стереотипы шундый, име? Менә мондый позициядән инде алар читкә китәләр. Һәм миңа калса бу безнең уңыш дигән сүз алай булса.
Практик ягына килгәндә, нинди проектлар буралган, гамән ничек бу эш башкарыла, нәрсә эшләп була. Башлау өчен иң гади киңәш минем сезгә, моны эшләргә теләсәгез, сез башта бер проектны бер сыйныфка бирегез. Теге башлап җибәрү өчен үзегезгә дә тәҗрибә буларак, укучыларга да җиңелрәк булыр. Ягъни сез бөтен сыйныфка тәкъдим итәсез. Әйдәгез без сезнең белән бер проект ясыйк. Проектны иң мөһиме сез үзегез әйтергә тиеш түгел. Аны балалар уйлап табарга тиеш. Сез әйтәсез, менә сез татар телендә нәрсәнең булуын теләр идегез. Монда башлана бәхәс. Кемдер анда стәл уеннарын ярата, кемдер фәнне ярата, кемдер китаплар укырга ярата, кемдер компьютерда утыра һәм башкасы. Менә сез бер уртак фикергә мәсәлән киләсез, әйдәгез анда татар телендә бер блог ясыйбыз, видеолар төшереп аны YouTube'ка куябыз, һәм башкасы. Укучылардан 1000 идея киләчәк. Монда сезгә бер идеяда уйлап табарга кирәкми, укучылар үзләре сезгә 1000 төрле әйбер әйтеп бирәчәк. Һәм сез мәсәлән башта бер сыйныф белән бергәләп аны эшләргә мөмкин, яки инде төркемнәргә бүләргә мөмкин. Әйтик, 2, 3, 4 бала бер проектны башкара. Проектның авырлыгына карап аның вакыты да әлбәттә төрле булырга мөмкин. Кайбер проектны берничә атнада да эшләп куеп була, кайберәүләрен бәлки айлап та ясарга мөмкин. Ну, якынча ул берничә ай вакыт аладыр инде теге катлаулырак зурак булган проектлар. Нәрсә тәкъдим итәргә мөмкиннәр алар? Менә слайдны күрсәткән бит инде кызыксынулары бар име. Менә шул кызыксынуларына карап, алар сезгә күп әйбер тәкъдим итәчәкләр дә. Кемдер компьютер уенын татарчага тәрҗемә итәргә теләр. Күпчелек очракта бу мөмкин түгел, ләкин ниндидер очракта мөмкин. Әйтик, минем укучыларым Counter-Strike'ның кодларын ничектер җимереп, ничектер табып, мен һаман аңа ничек эшләрләр алар микән шуны. Алар Counter-Strike'дагы атыш уены элек популяр иде бик, шуны татар теленә тәрҗемә иттеләр, үзләре аудиолар яздырып, шуны куеп мәсәлән. Ягъни алар 21 гасыр балалары, алар юлын табалар. Һәм мәсәлән берәр нинди компьютер уен тәрҗемә итәргә телиләр дип әйтәләр икән. Окей, эшли аласыз икән шуннан да эшләгез. Юк икән, әйдәгез башка проект уйлыйбыз дип әйтәсез инде бу очракта име. Әйткәнемчә инде стәл уеннары монда гомумән теге бернинди шикләү юк, меңнәрчә төрле стәл уены бар. Әзер булган русча берәр уенны алып, шуны тәрҗемә итеп була, үзенекен уйлап табырга була. Монда бары тик сезнең һәм укучыларның фантазиясына гына тора име. Әйткәнемчә менә заманчарак булырга ясарга телибез икән. Кушымталар була ала, сайт була ала. Менә монда кирип чыккан иде бит бер егет шулай. Минем укучы түгел, мин аны укытмадым, ләкин ул килеп әйтте, әйдәгез, мәсәлән татарча шундый сайт ясыйбыз дип тәкъдим итте. Без аны белән Җиһан дип аталган сайт ясыйбыз. Бәлки күргәнегез бардыр, мәсәлән бик кызыклы гына постлар чыгара иделәр аларында. Һәм башкасы. Ләкин монда һәр вакыт теге нидер уен белән генә шикләнергә дигән сүз түгел. Мәсәлән, укучыларга фәндә кызык булырга мөмкин, монда теге җитдирәк темаларда алырга мөмкин. Әйтик, без мәсәлән төрле фәннәргә багышланган менә уң якта күрәсезме, җәгърафия журналы бар. Без мәсәлән якынча 2 ел дәвамында бу журналны чыгарып бара идек. National Geographic тибындагы ул теге татар телендә дөнья турында, сәяхәтләр турында һәм башкасы. Нәкъ менә ул темага кызыксынган балалар аны бик яратып ясадылар. Әйтик, видеода күргәнсез химия тәҗрибәләре белән бик акыллы татар егете ул бик химияны бик нык ярата. Менә ул тәҗрибәләрне ясап, YouTube-та саларны таба аласыз. Химия тәҗрибәләре дип аталган икән ул канал мәсәлән. Тәҗрибәләрне ясый иде, шуларны видеога төшереп аңлатып бара иде. Хәзер сез моны кушасыз. Мин үзем химиядә бер нәрсә дә аңламыйм, ләкин бик матур чыга иде, беләсезме? Ягъни монда җитдирәк дә темаларны алып була, әлбәттә, фәнне алып була. Татар темасы икән, татар темасына да багышланган кызыклы әйберләрне заманча ясап була. Сайт рәвешендәме, Instagram канал рәвешендәме, теләсә кайсы форматтан буларны ясап була. Ягъни монда вариантлар бик зур. Һәм инде сез балаларга күпмедер вакыт бирәсез. Иң мөһим нәрсә укытучы тьютер ролен башкара. Укытучы бер кайчанда менә син моны эшлисең дип менә 100% язып бирергә тиеш түгел. Сез аларга гомум ниндидер бирем бирәсез һәм читтән карап торасыз. Аларга ярдәм кирәк булганда сез аларны кирәкле якка этәрәсез, киңәш бирәсез, нәрсәдер тикшерәсез, бәлки тәрҗемәсен име, ләкин сез бер кайчан да менә син менә моны шул рәвешле эшлисең дип әйтергә кирәкми. Бу теге аларның үзләренең ниндидер бер кызыксынуларын боза. Алар үзләре менә ничектер бу юлны эзләп табарга тиешләр. Ләкин әлбәттә ярдәм кирәк булганда сез дәресләрдән соң дәресен бер 5 минутында аңа аерып була мәсәлән име. Сезнең проектың нинди стадияда, нәрсә җитми, ничек бара, шуны сораштыра аласыз. Һәм инде күпмедер вакыттан соң ул сезгә әзер проект алып килә. Сез аны әлбәттә тикшереп чыгасыз, аны халыкка чыгарганчы хаталар юкмы, гомум ниндидер дизайн ягыннан яки тышкы күренеш ягыннан яхшымы юкмы дип. Һәм
иң әһәмиятлесе менә балаларның ниндидер шул проектларны тәкъдим итү чарасы булырга тиеш. Ягъни бу бары тик эшләдем дә оныттым дигән сүз түгел, аны минимум буларак үзегезнең теге дәрес вакытында ниндидер презентация рәвешендә ясап була, бәлки анда мәктәптән башка укытучыларны, директорны чакырып, әти-әниләр җыелышы белән ничектер берләштереп, әти-әниләрне чакырыпмы, менә ниндидер бер презентация форматы булганда, бу иң шәп, чөнки укучыларга үзе эшләгән эшне күрсәтеп, аны менә мин моны эшләдем, карагыз әле ничек шәп дип әйтүе бик әһәмиятле. Бу теге аларның фидбек булырга тиеш укучыларда ул яктан. Һәм шул рәвешле сез аны менә тәкъдим итәсез. Ну, иң шәбе мәсәлән менә без ясаган кебек, бәлки мәктәп күләмендә дә ясап булыр. Әйтик бер 10 проект сезнең җыелса, нигә юк? Берәр зурак моторак сыйныфны алып, тезеп куеп, кешеләрне чакырып, шул проектны күрсәтеп була. Һәм инде ахырда әлбәттә бу эшкә укучыларны билге белән әлбәттә без мотивацияләйбез, яхшы билге куеп, ну, анда мәсәлән бер эш пишмәк алып, аннарысын ахырда утырып чәй эчсәгез, анысы иң шәп була инде. Күңелләрендә ничектер киреп кала торган әйбер. Менә асылда проектлы эшчәнлек турында шул. Минем әкренләп сүзем тамамлана. Ахырда гомумирәк әйбер генә әйтеп куям. Барыгыз да беләсездер бу төркемне, үзегез курслар турында да белгәнсездер. Безнең интернетта менә шундый заманча татар теле укытучысы дигән төркем бар ВКонтактеда. Аны алып баруда ярдәм кирәк дөресен әйткәндә. Арагызда менә мин булдыра алам, минем теләгем бар дип әйтүчеләр бар икән, зинһар килегез, әйтегез. Монда безнең теләк нинди булган, татар теле укытучылары өчен файдалы заманча мәгълүмат туплау. Ягъни дәресләрдә нәрсәләр кулланып була, нинди кызыклы идеялар бар, нинди ресурслар бар һәм башкасы. Бу төркемгә керегез, үзегез дә тәкъдим итегез, нитер материалларыгыз бар икән. Кемдер менә миңа бу кызык, админ булам дип әйтә икән, рәхим итеп сезне дә админ булып куябыз анда. Һәм безнең менә бу курсларны да үткәрү максаты шул. Без менә яз көне үткәрә башлаган идек бит инде мәгалим дигән очрашуларны штабта 2 тапкыр үткәрдек без аларны. Менә безнең бу курс тамамлангач та без алга таба да мондай очрашуларны оештырырга телибез. Һәм ләкин бу эштә әлбәттә сезнең дә теләктәшлегегез кирәк, менә кайвакыт ярдәм дә кирәк инде, мәсәлән, чараны оештырганда аңлыйсыз бит инде төрле мәсьәләләр булаймы. Кайвакыт ниндидер баналь менә шундый бер бу кызыклы әйбер, бу кирәк дигән әйбер дә җитми, ул әйбер дә сизелә. Шуңа күрә төп теләгебез безнең шул менә шундый рәвешле тупланып, виртуаль яктан менә шул төркемдә булсынмы, офлайн форматта менә шундай очрашуларда бер-беребезгә менә шундый файдалы киңәшләр биреп, үзебезнең тәҗрибәләребез белән уртаклашып, бер-беребезне менә шулай хуплап торудыр. Минем сүзем шуның белән тамам. Әгәр сорауларыгыз булса, проектлы эшчәнлек буенча, башка әйберләр буенча җавап бирермен.